Башкортостандың ауыл хужалыгында эш башлаусы фермерлар өчен грант конкурсы башланды. Хаумагыв эфирда интервью студияла Гөлсүмә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан ауыл хужалыгы консультациялау үзәге директоры Ирек Сакаев. Хаумагыв Ирек Сафарович. Шулай итеп, агростартап конкурсына гаризалар кабул итү башланды. Нинди суммага дәгъва итә ала фермерлар? Шынапта 11 апрельден 24 апрельге хәтлем Башкортстан ауыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан гаризалар кабул итәчәк. Агростартап дигән грант башлап җибәрәбез. Агростартаптан бу инде башлангыч эшне башламаган, өметләнеп йөргән кешеләр кемнәр инде үзләрен фермер булып күрәселәре килә икән. Яки дә булса быелгысы елны фермер булган икән, крестьян фермер хуҗалыгы барлыкка китергән икән, алар шушы грантта катнаша алалар. Грантның суммасы иң күп күләме 7 миллион, бу инде әгәрдә итчелек, сөтчелек белән шөгыльләнсә, һәм дә бүтән юнәлешләргә 5 миллионга хәтлем грант биреләчәк. Грантның иң кече күләме миллион ярымнан әзрәк булса, грантның карарга кабул итмиләр документларны. Шуңа күрә төрле юнәлешләр бар. Әйтергә кирәк инде, үзең кайсы юнәлештә алып барасың килә, эшне шунда бизнес планга кертеп, план расходларны төзеп, мөрәҗәгать итәргә мөмкинлек бар. Әйттегез, быел фермер булып теркәлгән икән тинегә. Димәк, тик быел фермер булып теркәлүчеләр өчен генә катнаша алу. Ул грантның шундый үзенчәлеге бар. Ул инде башлангыч эшкуарларга бирелә торган грант. Әгәр дә сезнең юридик статусыгыз быелгысы елны 1 январдан соң теркәлгән икән, ул кеше катнаша ала. Әгәр дә былтыр декабрь айында теркәлгән икән, булган икән, кайсы бер кешеләр шулай җирне үзләренә договор аша теркетер өчен эшкуарлар булып киттеләр. Ул чиракта сез катнаша алмыйсыз, чөнки сезнең статусыгыз быелгысы булырга тиеш. Яки дә сез гражданин булып, шәхси хуҗалык булып килеп, гариза язып, конкурста катнаша аласыз. Әгәр дә сезне җиңүче итеп табалар икән, 30 көн эчендә сез барып, салым инспекциясы үзегезнең статусыгызны үзегезнең артыннан акларга тиешсез. Ягъни шәхси хуҗалык алып баручылар катнаша ала бунда. Олар инде бар теләүче дә катнашырга мөмкинлеге бар. Шушы Россия Федерация гражданины буларак, һәр кешендә шундый хокукы бар. Тик әгәр дә сезне җиңүче итеп табалар икән, грантның шарты буенча сез авыл хуҗалыгы, авыл җиренә күчеп, авыл җирендә эш алып барырга тиешсез. Шулай дип, менә аның шартында шулай дип язылган. Чөнки ул инде авыл хуҗалыгы тарафыннан бирелә, шәһәрдә яшәүчеләр дә җиңүче булып табылырга мөмкинлекләре бар. Тик җиңүче булып танысалар, алар инде авылга күчеп, авылда яшәп, авылда эшләргә тиеш булачаклар. Үз эшләрен инде рәсми рәвештә алып барырга тиешләр килеп сыга. Андый кешеләр дә бар, юк түгел. Шуңа күрә инде төрле кешедә иң мөһиме авылда шимал җитештерү, авылга күчеп, кайтып, авылда эшләү. Нимәгә тотынала улар бу аксаны? Әйтергә кирәк, аның инде шушы тотыну максатлары байтак кына. Башлап әйтергә кирәк, әгәр дә инде сезнең күз карамагызда шушы авыл хуҗалыгы җирләре бар икән, аны сатып алырга мөмкинчелек бар, кулланыла. Шушы авыл хуҗалыгында шимал эшкәртү, җиткерү карамаларын аларга, техника аларга була, зур техника аларга, яки исә шушы эшкәртү, җитештерү, биналар саларга, рәтләргә, төзекләндерергә, яки яңа баштан саларга мөмкинлекләре бар. Шушы проектны сметный документлар дибез бит инде, әгәр дә ул бик кыйбатлы документлар, әгәр дә сез зур төзелеш башларга исәбегез бар икән, шушы документларны да, шушы грант акчасын алырга мөмкинчелек бар. Гомумән әйткәндә инде, менә безнең әлегә хәтлем шушы 3 елда мин монда килер алдыннан статистиканы караган идем, 611 кеше мөрәҗәгать иткәннәр. Шуның 100-ын җиңүче дип табып, 100-нә инде 350 миллион чамасы шушы 3 елга акча җиткергәннәр. Күбесе шушы эш кораллары алып, кораллама техника алып, шушы яңа үзләренә теге эшкәртү биналары алып, шундый максатка яки умарта, мал, терлек, кошкорт алып,
үзләренең эшләрен башлап ибәргәннәр. Ягъни малсылык менән шөгыльләнә икән, ул мал һатып алырга ла куллана ала. Әлбәттә, ул беренчеләрдән булып тора. Шушы әгәр дә малчылыкка бара икән, мал хәзер яхшы эшле мал алам дисәң, теге породалы мал алам дисәң, аларның бәяләре бик байтак кына. Шуңа күрә кешенең үзенең генә көче җитмәскә мөмкинлеге бар. Шуңа күрә алар шушы малчылыкка барган кешеләр күбесе шушы мал алыр өчен дип акча сорыйлар. Гомумән һуңгы вакытта бына игенчелек, малсылык менән шөгыльләнүчеләр генә түгел, баксасылык юнәлешендә эшләүчеләр дә ошо грантка өмет итә ала. Әлбәттә, эш кораллары мин әйтеп киттем бит инде, ул башкачалык шундый авыл хуҗалыгы эше. Шуңа күрә әйтергә кирәк, анда инде шушы күп еллык утырткан агачлар, аларга да грантны кулланырга мөмкинлек бар. Үсентеләр алырга да мөмкин. Менә агачлар була бит инде, алма агачлары төрле күп еллык инде, бер еллык кына түгел, күп еллык алсаң, ул чиракта шушы грант акчасына кулланырга мөмкинлек бар. Һәр ничек аларга ярдәм итәгез бу фермер алучыларга? Улар башлап эшләүчеләр, бәлки ниндидер хилафлык эшләүләре, үзләре белмәстән, я булмаса яңлышлык килеп сыгыу мөмкин. Аксаны нимәгә ничек тотынырга ярдәм итеп консультация биреп торагызмы? Әлбәттә, чөнки алар бит инде менә эшкуарлыкка киләләр генә, башлыйлар гына. Шуңа күрә без инде иң башта башлап аларга бизнес план дибез бит инде, бизнес план төзергә ярдәм итәбез алар белән. Шушы аларны ул бит грант конкурс ярышу бит инде бит. Шуңа күрә ярышу булгач, алар күбесе үзләренең эшләрен бик беләләр, бик аңлыйлар, авыл хуҗалыгыннан киләләр, ләкин кеше каршында, комиссия каршында башып сөйләргә кыюшылыклары җитми, югалып калалар. Шуңа күрә ул яклап та ярдәм итәләр. Димәк, комиссия алдында үзләренең эшен якларга тиеш. Әлбәттә, чөнки бит син эшкуар буласың, синең кул астында берничә кеше эшләячәк. Ул әгәр дә син кайсы якка барасың, нинди юнәлешкә барасың, аңлата алмыйсың икән, белмисең икән, синең башыңда шундый туп-туры уй-фикерләр юк икән, син аны җиңеп ала алмыйсың. Менә әле әйтеп киттем бит, бер урынга 6 кеше. Конкурс бик зур, югары, чөнки бу җиңел грант дибез. Бу кеше катнашкан чиракта, аның бит үзенең өлеше булырга тиеш. Акчада менә шушы синең үзенең өлешең булырга тиеш ул грантта. Шуңа күрә бу агростартап дигән грантта 10% үзенең өлешен тәшкил итә. 90% акчаны ярдәмне хөкүмәт бирә. Шуңа күрә җиңел грантлардан шутлана. Бу чиракта теләүчеләрдә бик күп. Шуңа күрә Алла бирсә, без инде ярдәм итәбез, аларны үрәтәбез, документларны барларга ярдәм итәбез. Хәзер бит электрон документ хәрәкәте бар. Шуңа күрә аларны электрон рәвештә базаларга кертәбез. Алар киләләр, сөйләшәбез, алар үзләренең уй-фикерләрен безгә җиткереп, без инде булай итәргә кирәк, булай дөрес түгел, монда ялгышлык бар дип консультациялар үткәрәбез. Менә көне-төне бу әле безнең бик кызу чор. Шул инде менә. Ничек ниндидер менә хаталар еш кабатлана, әйтә аласызмы? Күп кеше менә шушы безнең битнәнең грантны алгач вакытлары бар. Менә шушы вакытка шушы бер эшләргә тиеш, шушы вакытка шушы бер эшләргә тиеш. Күп кеше үзенең бик теге нык эш күп аркасында микән онытылып китеп, вакытында отчетларын дөрес бирмичә, яки исә менә алган менә грант син бизнес планга үзенең документларыңа кертәсең икән. Мин инде мәсәл итеп кенә әйтәм, ялгышырга да мөмкинлеге бар. Менә алганда трактор аласың икән, МТЗ-80-1 дигән трактор булса, кеше бик игътибар да итмәскә мөмкин. МТЗ-81-ни, МТЗ-80-ни дип уйлыйда, алып куялар да, менә нинди сез нәрсәгә дип сорадыгыз, шулай бер алырга тиеш. Әгәр дә инде мин төгәллек иң мөһиме була. Мисал итеп китерәм, әгәр дә менә сез җир алырга дип алдыгыз, шак кичтән уйладыгыз да, иртән бина алырга булдыгыз. Ул инде максатына туры килми, алай аны ул чиракта бу хата дип шутлана, бик зур хата дип шутлана. Шуңа күрә андый чираклар бар. Теге усал фикерләр белән эшләнгән нәрсә түгел, гадичелек белән эшләнгән. Ничек хәл итәргә тырышагыз бундай чиракта? Геләйтә барабыз, менә әгәр дә инде план расход дибез бит инде, үзегезнең нинди нәрсәгә планлаша торасыз, менә шушы гына шушы максатка гына тотасыз дип ныклап киртеп әйтеп ибәрәбез. Грант откан эшкуарларны консультация белән бергә гел ел әйләнәсендә берничә ел аларны бергә консультация белән аларның тирәсендә озатып барабыз, аларның тирәсендә булырга тырышабыз. Чөнки бу бит инде агростартап 19 елдан бeri эшләп килә. Агростартап дигән грант 19 елдан бeri.
Бу вакытка шактый гына кешеләр алды, күбесе хәзер белә, аңны ничек кирәклеген, кем кемнән күреп килә, кем кемнән ишетеп килә. Шулай да мөрәҗәгать итүчеләр арасында беренче тапкыр ишеткән дә кичә, бүген килгән кешеләр дә бар. Һәрбер кешенең хокукы аңа бар, шуңа күрә без инде бер нәрсә дип әйтә алмыйбыз. Кешенең исәбе бар икән. Ярдәм күрсәтәһегез шулай. Бына 19 елдан алып эшләгән был агростартап конкурсының уңышлы өлгеләре бармы? Ошо эш башлаган һәм артабан дәвам иткән, бәлки зуррак предприятиеләргә үсеп киткән. Менә әйтәм бит инде, бер урынга 6 кеше димен, шушы гомумән шушы 3 ел урынына 600 кешедән 100 алган. Әле бу грантны кире кайтарган кешеләрне белмибез. Шушы бик уңышлы районнардан алганда, Әбзәлил, менә 4-5 грант алган районнардан, Әбзәлил, Зенчура, Баймак районы, шул Урал районнарында бик әйбәт кенә онда Дуан, Мәчетле яклары шушы районнар Илеш район, районнар күп кенә алар кызыксынып, итеп актив кешеләр, актив районнар алар байтак кына, шуңа күрә әлбәттә әлеге көндә шушы бар инде теге хаталы чаклар да бар, хаталарны төзәткән чаклар да бар. Тик ныклап менә шушы хөкүмәткә зыян китергән фермерлар алай югалла. Эшләрен дәвам итеп алып китәме гомумән ошо ярдәмне кулланган фермерлар? Алып китәләр, бик уңай алып китәләр. Хәзер бит шушы Россия күләмендә яңа термин кертәләр, выживаемость бизнеса дигән. Менә грант алу гына түгел, менә алар грант алгач 5 елга авыл хуҗалыгы министрлыгы белән мөнәсәбәт договор төзиләр. 5 ел эчендә алар үзләренең җитештергән продукциясын ел сайын арттыра барырга тиешләр, табышлары артырга тиеш. Алар шушы алган грантларын төп максат белән генә кулланырга тиешләр. Аларның әгәр дә инде менә 5-6 миллион грант алса, аларда эш урыннары булырга тиеш. Аларда шушы түләнгән салымнар булырга тиеш. Алар барсы да ел сайын шушы күрсәткечләргә отчет бирәләр. Һәм килеп сыгамы бу? Аллага шөкер килеп чыга, отчетны бирәләр. Килеп чыкмаган җирдә барыбер авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан да теге специалистлар дип үзендә баралар, хәл беләләр. Без инде консультация күрсәтеп торабыз, алар үзләре дә мөрәҗәгать итәләр. Һәм дә әйтергә кирәк, менә шушы күргәзмәләр үтә бит, выставка күргәзмәләр үткәндә без аларны чакырырга тырышабыз. Әгәр дә продукция җитешсәләр, шул ит, сөт продукциясы җитешсәләр, аларны алып чыгып әйтәбез, гел әйтә киләбез. Быел елны теге яңа ашышта эшләдек. Аларның күргәзмә выставка кырларына яңалык дип язып, теге таныштыра килгән кеше, булар беренче тапкыр икән дип белеп калалар. Шуңа күрә Аллага шөкер, алай начарлы күренешле хәлләр күп дип әйтә алмыйм. Иң мөһиме бу ярдәм уларга артабан эшләрен үстерергә, булышлык итһен дигән ышанычта шулай бит. Зур рәхмәт әйтгән әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, авыл хуҗалыгында эш башлаучылар өчен оештырылган грант конкурсы турында Башкортстан авыл хуҗалыгы консультацияләү үзәге директоры Ирек Сакаев әңгәмә курдык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.